Хәерле көн, Айгөл. Без сезгә берничә сорау бирмәкче булабыз. Иң еш бирелә торган сораулардан башлыйк әле. Ни өчен берәүләр сезне Айгөл, ә икенчеләр Әнисә буларак белә? Хәерле көннәр. Мин әле кырсакта булганда вакытта әти белән әни арасында бәхәс булган. Әти әйткән, кыз туса Айгөл кушам дигән, малай туса Инзил кушам дигән. Инде әни әйткән, юк дигән, Айгөл ай белән теге күк җисемнәр белән бәйле исем, ай кушмыйбыз, Әнисә кушабыз дигән. Шуңа күрә инде берсенә дә хәзер урыслар әйтмешләр, не обидно. Паспортта мин Айгөл, ә мулла кушкан исем Әнисә. Һәм инде күбесе менә ике исем арасында адашып йөрисең диләр. Адашып йөрмим. Айгөл дисәләр дә борылып карыйм, Әнисә дисәләр дә борылып карыйм. Шуңа күрә әйтәм, ике исемне дә яратам, хөрмәт итәм. Рәхмәт әти белән әнигә. Бик зур рәхмәт. Исемне алыштыргач, кешенең тормышы тамырдан үзгәрә диләр. Бу фикер белән килешәсезме? Кем белгән инде, кеше үзенең күңелен ничек тәртипкә китерә, менә шуннан баралыр инде ул бөтен әйбер. Әгәр дә уй фикерләреңне яхшыга юнәлтәсең икән, син яхшы булып барасың. Әгәр инде синең күңелеңдә пычрак икән, исем үзгәртеп кенә бер нәрсә дә үзгәрми дип уйлыйм инде мин. Шул фикер белән килешәм. Әнисә, менә бүгенге көндә сез Буа театры актрисасы, ә беренче белемегез буенча музыка укытучысы. Шушы ике юнәлеш арасыннан күңелегезгә якынын ничек сайлап алдыгыз? Чынлап та мин 2004 елда мәктәпне тәмамлагачтан Тәтеш педколлегиятының музыка бүлеген бетердем. Һәм инде мин аны кызыл дипломга тәмамладым. Ул вакытта распределение бар иде, мине җибәрделәр Казан шәһәренә, кайсыдыр номерлы садикка эшкә. Мин монда музыкальный руководитель булып инде килдем. Ләкин 4 яшемнән бирле мин җырларга яратам. Берничә булны менә җырлыйм мин. Инде хәзер күбесе әйтә, теге үземнең мактанып әйтүем түгел, тавышым тагын да үсте, тагын да ачылды диләр. Җырлыйсы килә иде. 2008 елда мин тәмамладым бит инде педны. Шул елны Ринат Рахматуллинның безнең инде Буа ягы композиторының балкып килгән чаклары, ул үзенең концертларына җырларга чакырды. Чөнки мин аның 2 җырын башкара идем. Һәм ул концертлар узды менә безнең Буа дәүләт драма театрында. Мин шул вакытта гына белдем, Буада шушындый дәүләт театры бар икәнен. Әйтәм, карайлы зданиесе нинди матур. Ул вакытта Раил Садриевларны белә идем инде мин, Раил абыйларны, чөнки Тәтешкә үзләренең спектакльләре белән еш киләләр иде. Ничектер менә шушы садикта эшләү дәврендә, шул сәхнәдә бер җилкенеп уйныйсы иде, җырлыйсы иде дигән теләктә йөрим. Аннарсын концертларына Ринат Рахматуллин алып китә инде үзе белән. Анарга да җиткердем. Кара әле Раил абыеңа бит артистлар кирәк ди. Син менә җырлый беләсең. Аларда менә җыр юнәлешендә эшләп килә ди инде. Әйдә ди, сөйләшеп карыйм, бәлкем ди кайтырсың эшкә ди инде. Менә шулай итеп мин 2009 елның январендә монда килеп эләктем. Буа театрына эшкә килүегезнең тарихын сөйләгез әле. Инде сөйләп тә бирдем инде мин аны хәзер. Сөйлим, 2009 елда кайттым бит инде яңа елга, 10 январь көнне килдем, эшкә алмаслар микән диеп. Монда как раз Азат абый Зарипов спектакль чыгарып ята, Рейкуниның 13-нче палаты. Һәм инде ул вакытта кирәк бит артистлар барысы да урнашып биткәннәр, кеше дә бик күп кирәкми. Раил абыйның бик аласы да килмәде инде, ниндидер сәбәпләре бәлкем булгандыр. Ләкин Азат абый менә бу кызда нәрсәдер бар. Раил без аны алдык, эшләсен дигән сүзе белән Раил абый аның сүзен тыңлап, менә мин шулай эшләп киттем инде. Сез халкыгыз буенча нинди кеше? Сәхнәдәге персонажларыгыз белән охшаш сыйфатларыгыз бармы? Халкым белән бик авыр кеше мин. Ләкин бик җиңелдер дә бәлкем урын белән дуамаллык бар. Менә безнең бит инде авылда да мин үзем Тәтеш районыннан әйткәнчә Сәгый нәселе диләр инде безнең Сәгыйдин бабай булган, ләкин фамилиябез дә Сәгыева бит инде безнең. Менә шул бабай хәзер бара икән урамнан да инде уйланып, бер бала очраганмын инде, монарга да нихәл Сәгыйдин бабай дигән, Сәгыйдин бабаң үз уйларына чумып бара икән дә унтып җибәргән бит, нәрсә уйлап барганын. Минем истәнлектә нинди генә эшең барсын синең дигән. Шуның менә бездә ничектер кызу канлылык бар. Тиз кызып китәм мин. Минем инде эчемдәге тышымда, минем эчемдә бер нәрсә калмый.
Ләкин тыңлап торган кешегә инде, минем янымдагы кешегә ул бик авырдыр инде. Әйтмим мин. Ләкин әйтәм бит, күңелемдә теге әшәке йөртми, менә шунысы бар. Мин үземне мактанмын да, әйтәм бит, әни дә әйтә миңа, шундый иттереп әйтеп куясың инде, дисәң, бабаң кебек ди. Өздереп ди инде. Менә кешенең күңеленә ул бик авыр барып җитәдер инде. Шуңа күрә үзем рәнҗеткән кешеләрдән мин сразу гафу итәм. Но күңелемдә шәклек юк. Бер әңгәмәгездә Фәрит Бикчәнтәев мине актриса буларак ачты дигән идегез. Шул турыда сөйләгезче. Кайчан булды бу вакыйгалар? Ул вакытта нәрсә кичердегез? Менә шундый. Менә вещи ясны диләр инде, менә күбегезгә мондый төшләр керәдер, бит. Мин әйттем сезгә, мин җырларга килдем театрга. Ул вакытта җыр юнәлеше эшлидер. Рамил Шараповның үз группасы бар иде. Без концертлар белән чыгып китә идек. Бер төркем чыгып китә иде спектакльләр белән. Миңа җырлар ашый иде. Ярата идем. Кирәк бит, Рамил эштән китте, концерт таркалды, тотынды, театр үзе эшлә шөгыльләнергә яхшы, режиссерлар килә башлады. Бөтенләй башка төрле сулый башлады безнең театр. Рәхмәт Раил абыйга. Шул вакытта кыен спектакль уйнарга. Бөтен артист җырлый алмый, бөтен җырчы артист булып сәхнәдә уйный алмый. Мин аны аңлыйм, кабул итәм мин аны. Һәм инде 2016 елда булмый, мин әйтәм, Айгөл кешене аптыратып йөреп булмый. Эштән башка үзеңнең беренче белемең буенча эш карарга кирәк, китергә кирәк театрдан. Кешене аптыратып йөреп булмый, уйный алмыйсың бит инде, дим инде үземчә. Бәлки инде ул уйнап та булгандыр. Кирәкле режиссерлары килеп чыкмаган булгандыр, дим инде аның. Һәм 2016 елның апрелендә килде безгә Фәрит Рифкатович. Зөлфия Хәкимнең Килә ява спектаклен куярга. Мин бер нәрсәгә дә өмет багламадым. Алай роль сорап йөри алмыйм мин. Мине күрсеннәр дип кыланып йөри торган кеше түгел мин. Һәм читка вакытында Фәрит абый укытып карады миңа Зәйнәп ролен. Һәм икенче көнгә әйттеләр инде, сезне менә шу рольгә утвердили дип. Менә белмим, 4 ел ярым элеккеге хәлләр инде бу. Шуннан соң ачылып киттең диләр инде. Зәйнәп белән охшашлык бар дипсем, Зәйнәп роле бит инде ул барыбер үзе шундый мәхәббәткә ышана, шундый наивный. Менә ул әйбер миндә бераз бар, бәлки менә үземнең күңелдәге нәрсәләрне шулай чыгарып, уйнап, шулай чын образ ясаганмындыр инде. Ну, халыкка бик ошады. Менә шулай Фәрит абый килер алдыннан төш күрәм. Яттым да, имештер театр кашында зур гына сазлык, анда бик каты песок икән, имеш шунда батып барам икән. Кычкырам монда, янымда кешеләр булышыгыз, батам бит инде дим. Бер кеше булышмый, бер кеше чыгармый. И зур экскаватор килде дә, мине шуннан казып чыгарып искә күтәрде. Менә шу Фәрит Рифкатовичның театрга килеп, менә минем шушында яңадан эшләп калуым, менә шул экскаваторның мине искә күтәрү шул булгандыр инде. Аңлашылды. Бүгенге көндә сез кемнәрдән үрнәк аласыз? Кызганычка каршы мин күбрәк эстраданы күзәтәм. Бик Россия эстрадасын бик карыйм мин. Ләкин артистлардан иде Нона Мордюкова минем кумирым. Һәм шулай инде Галискар Камал исемендәге Академия театрындагы артистлар бөтенесе минем кумирларым. Мин барсын да яратам. Мин балачактан бу аларның спектакльләре белән тәрбияләндем. Үзебезнең татар теле укытучысына бик зур рәхмәтле. Иң беренче Галискар Камал театрында караган театрым, спектаклемда минем Эзләдем бәгърем сине, Җанкисәккәем, Яра. Менә шундагы артистлар белән тәрбияләндек инде без. Ләйсән апа Рахимова инде, мин бик аның образларын, тудырган образларын яратам. Менә шул алар минем кумирларым. Театрдан кала туйларда, төрле мәҗлесләрдә эшлисез икән, дөресме? Әйе. Студент вакытта ук 17 яшемнән бирле инде мин шулай эшләп киләм. Дополнительный заработок никому не мешает, акча һәр вакытта да кирәк. Башта үзем алып бара идем, ләкин аннар тавышка бераз көч килә башлады, чөнки үзем җырлыйм да, үзем алып та барам. Аннар соң инде нинди тамада чакыра, шуның белән җырлап йөри башладым. Мөдәхә спектакльләр генә, концертлар туйларга барып от души отрываться итеп кайтам инде мин, Аллага шөкер. 3-4 телдә җырлап. Әнисә, бу тормышта сез нәрсәдән куркасыз? Бу тормышта мин бер өч әйбердән куркам. Иң беренчесе Ходай Тәгаләдән, икенчесе әти-әнине югалтудан, өченчесе мин авылда торам, без квартира алсак та Буа шәһәрендә барыбер авылда кайтып йөрибез, чөнки былтыр минем әбием бу дөньядан китеп барды. Аның йортын да утны сүндерәсе килми.
анда ушакны саклап каласы килә. Һәм инде шул өченче куркуым безнең авылда барыбер кешеләр бетеп бара. Шушы авылда утлар сүнмәсен иде, шушы авыл яшәсен иде һәм картадан сызып ташланмасын иде дигән минем өч куркуым менә бу тормышта. Аңлашылды. Әйдәгез инде хәзер 2021 елга нинди өметләр, хыяллар белән керәсез? Шуны әйтегез. Иң беренче чиратта шушы пандемияларны җиңеп чыгасы килә, ул һәркемнең теләге инде. Тизрәк барсы да үз урынына утырсын иде. Быел менә гастрольләр дә әз булды. Яңа, яхшы, көчле режиссерлар килеп, безне тагын да ачып, гастрольләр сезонын ачып, матур итеп, иҗат итеп яшәсәк иде. Һәрбер безнең гаиләләрдә тынычлык булсын иде. Менә шушы минем хыялларым, өметләрем. Бик зур рәхмәт сезгә. Безгә бик ошады. Рәхмәт.